Нурның бүгінгі геройы да изгі сәфәрдә болып қайтқан дин қардашыбыз. Биология фәннәре докторы Гөлфия ханым Ильясова. Кішкенәдән Коръән аятларын, пәйгамбәрләр тарихын тыңлап үскән гаиләдә төпле дини тәрбия алган ул. Гомерен фәнгә багыштаган ханым бүген Россия Ислам университетында белем ала. Шул ук вакытта динебезнең нигезләрен Дәрвишләр бистәсендәге ислам мәчетендә шәкертләренә дә аңлата. Хаҗ сәфәре аның тормышында да иң мөһим вакыйгаларның берсе. Изге сәяхәттән алган тәэсирләре хакында Гөлфия ханым Ильясова безнең хәбәрчеләребезгә дә сөйләде. Хож дип, Мәккә Мөкәррәмәгә барып, билгеле бер гамәлләр кылу белән бергә Кәгъбәтуллаһны зиярат кылу әйтелә. Хожга баручы һәркем моны белергә, изге урыннарга әзерлекле барырга тиеш. Гөлфия ханым Ильясованы нәкъ әнә шундыйлардан дип әйтергә мөмкин. Ул хожга барганда белемне үзлегеннән генә түгел, мәдрәсәдә алган. Шул рәвешле сабый чактагы хыялына ирешү мөмкинлеге туган. Олы яшындагы әбиемнең бик матур саргай биткән китабы бар иде. Ул китапны ул шуны кадәр матур яулыкка итеп, балалар кулына тимәсен дип кадерләп, хөрмәтләп куялар иде. Кич белән безгә әбиләр җыйналалар иде. Ул әбиләр шул китапны ләззәтләнеп укыйлар иде. Пәйгамбәр дигән сүзне мин аларның авызыннан беренче мәртәбә ишеттем. Һәм алар белән аларның укуларын тыңлап утырып җылаганнарым исемдә. Шул китапны мин кайчанда булса укый алырмы микән дип уйлыйм. Аннан соң уку бит инде институтта уку, аспирантура, докторантура. Шулай итеп барыбер дә шул сары битле китап мине һаман да үзенә җәлеп итәдер. Гөлфия ханымның бөтен тормышы гыйлем белән бәйле. Ул биология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның от казанган фән эшлеклесе. Мөслимә бүгенге көндә Россия Ислам университетында да белем ала. Ислам диненә аяк баскан һәркемнең иң зур хыялы хожга бару. Гөлфия ханыма әлеге олы бәхет җитәкчесе һәм кызы ярдәме белән насыйп була. Хож кылганда барысыннан да бигрәк исламда хатын-кызны зурлау сокландыра дип сөйли Гөлфия ханым. Хаҗда менә бөтен тәэсирләрдә якты һәм калипне тутыра торган. Бигрәк тә менә ислам диненең хатын-кызга карата булган гыйлемне алу анда бик тә мөхтәрәм булды, чөнки Сафа һәм Мәрвә тауы арасында сагый кылу дигән гамәл бар хаҗ кылганда. Хаҗар әниебезнең яңа туган баласы Исмагыйль галәйһиссәламгә су эзләп сагый кылуы, кәсеп кылуы, су эзләве. Ул 7 мәртәбә бер таудан икенче тауга чабып су эзли яңа туган баласына. Ул суны Аллаһ Субханаһу тәгалә бала янда Зәмзәм дигән кые пайда була. Менә хәзер анда барып 8 миллион кеше нинди генә төсле булмасалар да, нинди генә телдә сөйләшмәсәләр дә, шушы мөселман хатын Хаҗар әниебезнең кәсебен кылалар. Дөньяви белемне дә, дини фәннәрне дә өйрәнгән бу ханым хәзер иң зур хыялына ирешкән. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан мәчеттә үзе дә белем бирә. Кеше һәр вакыт гыйлемгә умтылып яшәргә тиеш дип саный. Пәйгамбәребезнең хадисендә әйтелә, диннең башы гыйлем дип. Аңа беренче сура килгән вакытта да иң беренче сүз Җәбраил галәйһиссәламнан укы, икра дип килә. Уку безнең мөселман кешесенә фарыз, иң зур гыйлем ул хаҗ. Хаҗ менә иңнән чыгып китеп, иңә кайтканча кадәр гыйлем алу. Чөнки бөтен мөселман, бөтен пәйгамбәрләргә килгән, вахи килгән урын ул. Хаҗ нәрсә соң ул? Хаҗ ул мөселманнарның бердәмлеге. Хаҗ ул мөселманнарның, бөтен дөнья мөселманнарының форумы. Шуңа күрә хаҗга баручы кешегә минем теләгем, әйтүем шул ки, хаҗны нәрсә икәнен аңлап, әзерләнеп бару бигрәк тә мөстәхәп. Чөнки анда барып әзерләнмәгән кешеләрнең җылауларын күрдем мин. Нишләп мин бу әйберләрне укып белмичә килдем икән дип. Шуңа күрә хаҗга башта әзерләнеп, белеп бару кирәк. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи ва сәлламның тагын бер хадисендә шундый сүзләр бар. Минем мәчетемдәге гыйбадәт башка мәчетләрдә кылганнан 1000 мәртәбә өстенрәк.
Мәккәнең баш мәчетендәге гыйбадәт исә минем мәчетемдәге гыйбадәттән 100 мәртәбә яхшырак. Гөлфия апаның да хаҗы кабуллардан булсын иде. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тапшырыбызның